Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гөлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшуыда қошық һәм қолақ сүзләріне күзәту ясарбыз. Қошық бұрынғы түрки сүз. Мәхмүд Қошқары сүзлегендә қуру қошық оғызға ярамас, яғни қыры қошық оғыз ерта мәқәлі тіркелген. Татар тілінің аңлатмалы сүзлегендә қошық сүзіне түбәндәге билгеләмә берілген. Бір қабым ош сыйышлы ызынча саплы сой сауыт. Гаиләдә үзенә озық өлеше тәләп итүче айрым кеше жан. Галимнәр қошық сүзе қолақ сүзе белән тамырдаш дип тә фараз итәләр. Гомумән, бұрынғы төркишәдә қошық, қабық, тире мәгънәсенә ия сүз. Бәлки беренче аш кашыгы булып, бакакый кошыклары хезмәт иткәндер. Тикшерә башласаң, элек кошык бик кулланылмаганга охшый. Ризаэддин Фәхретдин булай дип яза. Башкортларда бүген дә кошык аз кулланыла. Бұрынғы заманда бөтенләй булмаганлыгын риваят итәләр. Владимир Даль сүзлегендә кошык сүзе тишекле яки чыбыктан үргән чүмечне белдерә. Оны Казаннан пилмән чумырып алу өчен кулланганнар. Сөйләм телендә хәзердә актив йөри торган аш ишү гыйбарәсе шул бұрынғы заманнардан килә дип уйларга кирәк. Ягъни сыйык ашны ихтимал бакрачтан чимереп эчкәннәрдер. Шуны да әйтик, инде кытып заманда ук аш ашау гыйбарәсе булган. Телдә шулай ук сөт ашау сүзе дә бар. Элек Россиядә кошыкны күпләп җитештерү буенча Нижгар губернасы беренчелекне тоткан. Гади халык агач кошыкны яраткан, чөнки эш тыгыз булганда аның белән кайнар ашны да курыкмыйча тиз генә ашарга мөмкин булган. Кошыкның төрләренә дә тукталып үтик. Бал кошык, чәй калагы, бусы русчадан калька. Колай кошык, металл кошык, колак. Куштан кошык, аш бүлә торган зур агач кошык, татар кошыгы, үрә кошык, бакрач, ужау. Ләкин татар кошык агач кошыкны да белдергән. Туз кошык, кыйгыч, ул Себер татарлары телендә сакланган. Гарәпчә кошык милгака була. Кошыкка кагылышлы юрау ышанулар да бар. Кошык төшеп китсә, бездә хатын-кыз кунак килә дип юрыйлар. Бу очракта шул кошык белән идәнгә сугарга һәм өйгә көтелмәгән кунак килмәсен өчен өйдә утыр дип әйтергә кирәк. Татар халкында кошык сүзе белән бәйле мәкаль әйтемнәр дә бар. Кыры кошык авыз ерта, баллы кошык авыз ера. Артык кошык тамакка терәлә. Тизәйткечләр составында да кошык сүзен очратырга мөмкин. Ул ш авызын әйтергә өйрәнергә ярдәм итә. Шык-шык кошык. Кошык алырга ашык. Кошык белән аша. Шушы кошык шәп. Кошыклар шакшык килә. Ашаганда шапшак булма. Кошык белән аша син. Кошыкны уң кулга тотып, ашың ашый башла син. Рифкат Әхмәдиянов колак сүзнең көнчыгыш төрки телләрдән булуын искәртә. Монгол телендә колбага, Алтай һәм Тува телләрендә колбак, маньчжур телендә холба сүзе бар икән. Сыңгысы колак, кошык, колак сөяге мәгънәсендә. Колак сөяге термины әлеге сөякнең хуҗалык эшләрендә кулланылган булуында күрсәтә. Элек мәсәлән, куйларның колак сөягенә Коръән сүзләрен язып куя торган булганнар. Колак сөяге белән фалачу булган. Башкортстан территориясендә иске Хәлил курганын казыганда археологлар 8-9 гасырларга караган бер кабердә көмеш колак тапканнар. Бу колак ир кешенең путасына асып куелган була. Колакның сабы кыска гына, һәм анда аю сурәте ясалган. Моңа охшаш колакларны Пермь өлкәсендәге борынгы каберләрдә дә тапкан булганнар. Колак белән алма казыйм әле дигән җөмләне ишеткәнегез бармы? Күрше Чувашия Республикасының татар, дөресрәге Мишәр җирлекләрендә танышлары, дуслары булмаганнар, бу мөгаен дөрес җөмлә түгел дип уйлап куйганнардыр. Ялгышасыз. Батыр һәм Комсомол районнарында яшәүче милләттәшләребез нәкъ менә шулай сөйләшә. Колак белән алма казыйм әле, аларча көрәк белән бәрәңге казыйм әле дигәнне аңлата. Шушының белән тапшуыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшу сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.